Selam, men Elza, o'qituvchi ham sayohatchi. Esenmisiz? Benim ismim Aygül. Men 3'teki proyekti yetakchisi, o'qituvchi. Jeygi tanaffusdan so'ng biz Safari podcastining 2-sezonini boshlab jiberamiz. Safari podcastında biz turli illerge sayohat etamiz. Siz bilmagan yangi dunyo ochamiz. Jey kuni bizning sayohatchimiz Elza tekkina turmadi. U bek qiziqli bir necha ilga sayohat etdi. Shulay. Ham mana bugungi ham kelasi shiqarishlaringiz shul illarga bag'ishlanajak. Elza, tugalaraq ayta olmasdim ekan, qaysi illarda bo'lding sen bu yil jey kuni? Bu yilni biz oilamiz bilan Kafkazga sayohat etdik. Biz Kafkazni o'lib yaratamiz. Bu dunyoning eng motor o'rinlarining birisi deb ishonib ayta olam. Biz Kafkazda bo'ldik. Rossiyaning Kafkaz өлешендә deb ayta olam. Ham bir ishdan Gruziyaga ham Turkiyaga sayohat etdik. Шәп. Грузияны biz әле татарча Гырҗызстан дип тә әйтәбез. Шуңа күрә ул бераз әйтелешкә катлаулы тоелса да, без менә Гырҗызстан дип аны әйтәбез. Bu şundan da şolay, Gürcistan sözü ol garip farsı olmasa diye bilem. Mesela İngiliz tilinde Georgia dip atıyorlar onu İzgi Georgi bilen beylep şolay atıyorlar dip eyteler. Әйе, һәм әле Гырҗызстанда Георгий исеме ул бик популяр. Әгәр инде без Грузияның, Гырҗызстанның исеме турында әйтә башлаганбыз икән, әйтеп китик, үзләре җирле халык, гөрҗиләр, грузиннар үзләренең ирләрен Сакартвело дип атыйлар. Сакартвело димәк, менә ул безнеңчә Грузия дигәнне аңлата. Şundan da hem bilüğümşe Gürciler, Gruzinler özlerinin illerin isimin alıştırı yağında alarına şu Sakartvelo isimin resmi isim bularak da olasıları kile. Hem koy bir iller, dünyanın koy bir illeri indi bu isimni tanıy. Bu kızık fakt. Әйдә алайса biz indi şulay Инде Гырҗызстанга барып җиткәнбез икән, аның турында сөйләшик. Бу илдә мин инде беренче тапкыр түгел, ялгышмасам 5нче тапкыр. Һәм әйтүемчә, менә миннән сорасалар, син кайсы илне барып күрергә киңәш итәсең дип. Әлбәттә, бу топ дип әйтгәндә беренче исемлектә булачак. Әгәр дә моның кадәр ышанмаган булса, бәлки без анда кабат-кабат кайтып та тормас идек, әйме? Чөнки Грузияның географиясы турында әйтеп китик. Грузия ул Кав тауы, аны Кавказ таулары, Кав тауы дип атыйлар шулай. Грузия Кав артының көнбатыш өлешендә урнашкан һәм Кара диңгезенең көнчыгыш ярында урнашкан. Аның мәйданы 69,000 квадрат километр һәм аны безнең республика Татарстан белән дә чагыштырырга була. Халык саны буенча да анда 3,7 миллион артык халык яши, шулай ук Татарстанга охшаш. Бәлки шуңа күрәдер ул безгә күңелебезгә бераз якын. Ләкин шул ук вакытта менә аның мәйданы зур түгел, ләкин шул ук вакытта төрле ландшафт, телисең икән таулар, телисең икән тигезлек, телисең икән диңгез. Без инде үзебезчә шаярта идек, менә чаңгыда шуасың да, туп-туры диңгезгә барып су керәсең дигәйме? Чөнки Грузиядә бу бик реаль әйбер. Кара диңгез ярына бик күп кеше ял итәргә бара, шулай ук тауларга сәяхәт итәргә. Берәүләр әйтер, әйме, таулар бездә дә бар дип. Ләкин Грузия ягында ул бераз үзенчәлекле, барыбер ландшафты һәм шулай ук җирле халык та моңа аерым bir ruh üstü. Нәрсәсе белән үзенчәлекле Грузия таулары? Грузия таулары. Без Грузияның таулы шәһәрчекләренә, авылларына сәяхәт иттек. Менә мәсәлән, анда Вардия дигән бик данлыклы, шул вакытта истәлекле һәм иске борынгы авыл бар. Ул шәһәрчек тауларга уелып ясалган. Кыяларга уелып ясалган шәһәрчек ул Вардия дип атала. Бик үзенчәлекле, бик кызыклы. Димәк, менә бер авыл, ул кыя эчендә һәм кешеләр үзләре менә аны чыгып, мәгарәбарлыкка китергәннәр һәм шунда тулы бер шәһәр бар. Менә шундый истәлекле урыннар Грузиядә күп. Һәм ул бай тарихлы ил, шуңа күрә кичкенә мәйдан булуына карамастан, рәхәтләнеп зак вакытлар буе анда сәяхәт итеп ял итәргә була. Һәм шул вакытта менә без аның мәйданын Татарстан белән чагыштырдык, ләкин Татарстанда тигезлек булганга күрә хәрәкәт итү тиз. Ә менә Грузияның бер шәһәреннән икенче шәһәренә барып җитәр өчен кай вакытта ярты көн вакыт үтә, чөнки таулы юллар аша алар бормалы, тар, еш кына анда машиналар күп була, чөнки җәй вакытында ул туристларның бик яратып йөргән иле.
тыгымнар була һәм хәрәкәт итү озакка туры килә. Спасибо, я пешком постою. Ләкин шулай талгын гына, матур гына машина тәрәзәсенә карап, менә шулай сокланып барасын тау ландшафтларына, тау пейзажына дип әйтик инде. Элиза, син менә бу кыяларга чыгып ясалган шәһәрчек турында әйттең. Анда хәзер кеше яшиме? Яки ул туристлар өчен генә ясалган урынмы? Аның янында авыл кебек урыннар бар, ләкин нәкъ шушы кыяда кеше яшәми, ләкин үзенең сакчылары дип әйтик инде бар, руханилар. Алар без беләбез инде грузиннар, алар христианнар, ортодокс дип әйтәләр инде алар үзләренең ортодоксаль христианнар. Алар үзләренең динен бик хуплыйлар. Һәм менә шушы мин әйтеп киткән шәһәрчек, кыядагы авыл, ул ниндидер бер ширкәү буларак кына хезмәт итә хәзерге көндә. Һәм анда менә ниндидер изге урынга барган кебек баручылар бар, һәм аның сакчылары, руханилар анда яши. Берничә кеше анда яши. Мин үзебез күрештек алар белән бик кызыклы аралашу да, чөнки алар бит күп халык булган урыннардан аерым яшиләр. Һәм гомумән менә Грузиядә барганда бик тауларның менә тауның түбәсендә ниндидер ширкәү күрергә була. Димәк, менә шушы дин әһелләре, шундый руханилар, алар һәр вакытта да югарыга омтылганнар. Бер яктан алар югарыга омтылганнар, икенче яктан алар бәлки күп кешеләр булган урыннардан ераккарак китеп, менә шулай аскетик тормыш алып барырга тырышканнар инде. Шуңа күрә алар бик тауларда ниндидер биналар төзегәннәр. Һәм без фотоларда да күрәбез анда менә монда бер төрле ширкәү, Казбек тауы танылган тау байнаны турында хәзер сөйләшербез. Анда барганда да юлда очрый һәм шок атасы, ничек менә монда кешеләр үз көчләре белән ниндидер бина төзеп куйганнар. Чөнки алар бик иске. Шуны әйтергә кирәк, грузиннар алар христиан динен дөньяда беренчеләрдән кабул иткән халык. Менә 4нче гасырда инде грузиннар. Чынлыкта грузиннар алар үзләре дә бик борынгы халык бит. Менә аларның язулары бик борынгы, үзгәрешсез дип әйтәләр инде, әйме? Һәм менә бу бик каты сизелә аларның ул күңелендә, һәм ничектер табигый аларның менә шушы диннәре һәм аларның мәдәнияте бик табигый үрелеп киткән инде. Һәм берсеннән аерып булмый. Ләкин әгәр дә без дин турында хәзер әйтеп киткәнбез икән, әйтергә кирәк, грузиннарның бер өлеше, Грузиядә яшәүче халыкларның дип әйтик, анда мөселманнар да яши. Гомумән, Грузия ул регионнарга бүленә. Аджари бар. Аджаридә без булдык, ул күбебез беләбез, Кара диңгез, Батуми дигән шәһәр нәйме? Сванети дигән таулы урыннар бар, әйе. Һәм башка бик күп регионнар. Әгәр дә сез регионнарны истә калдырырга теләсәгез, сез грузиннарның хачапуриларына гына атамаларына игътибар итегез. Аджарская хачапури, Имеретинский, әйе. Һәм башкалар менә аннан соң Сванский соль дип әйтәләр, алар саталар шул Сванетида. Ул шушы Сванетида эшләнгән. Әйе, шуннан чыгарылган. Һәм беләсезме, менә алар җирле халыклар барыбер үзләренең ниндидер аерым бер төрле халыклар дип атыйлар инде. Менә Сваны дип үзләрен, аннан соң Аджарцы дип. Менә бу Аджарцы дигәннәрне, Аджари регионында яшәүчеләрнең бер өлеше алар мөселманнар. Чөнки Аджари ул бик якын, Төркиягә бик якын, һәм ул Госманлы империясының тәэсирендә берникадәр яшәгән, мөселманнар анда яшәгәннәр. Шуннан да Грузия бик борынгы дәүләт. Һәм хәзерге Гөрҗистан, Грузия территориясендә бик күп дәүләтләр, халыклар, цивилизациялар булган. Һәм аларны борынгы грузин кабиләләрен колхлар дип атаганнар, һәм греклар колхлар илен Колхида дигәннәр. Һәм хәтта борынгы грек мифологиясендә шушы Колхида белән бәйле бик күп риваятлар, мифлар бар. Мәсәлән, белүебезчә, кешеләргә ут биргән Прометейны аллалар ачуланып, ярсып, аны менә шушы Колхида тауларына бугап куйганнар. Һәм шулай ук билгеле аргонавтлар турындагы мифта да Ясон шушы алтын, золотой руно, алтын диринне эзләп Колхидага китә. Бик кызык. Без үзебез Грузияга әлбәттә табигатьтә һәм халык өчен барабыз. Чынлап да бик менә ачык күңелле, кунакчыл, алар өчен кунак ул изге кеше дип әйтик инде. Менә ул кунак, гомумән Кавказда кунак, өчен кунак буласың килә икән, Кавказга бар дип әйтер идем мин.
Эльзам, менә шундый бер кызыклы мәгълүмат укыдым мин. Белүебезчә, Кавказда озын гомерле шундый озак яшәүче кешеләр бик күбәйме? Һәм алар әйтүенчә, кунак белән үткәргән вакыт ул менә синең тормыш юлларына керми. Күп кунак күбрәк кабул иткән сайын синең тормышың озыная дигән шундый әйтем бар. Бик кызык әйтем. Чынлап та әйткәнемчә, кунак монда почетта, ләкин кунакның да үзенең нияте изге булырга тиеш. Ниндидер менә кунакчыл дип әйтәбез, алар ниндидер йомшак халык түгел. Алар туры сүзле, үзләренең принципларына тугры калучы, менә шундый ныклы, шундый халык. Менә минем үземнең шундый тәэсир, чөнки минем грузиннар арасында дусларым да бар. Һәм синең ниятең изге икән, һәм син менә шушы аларның мәдәниятен дөрес кабул, тиешенчә кабул итәсең икән, алар сиңа һәр вакытта ачык. Менә син озын гомер турында әйттең, бәлки бу мәкалдәгечә шулайдыр, ләкин минемдә таулы халыкларның гомумән озын гомерле булуы турында әйтергә кирәк, чөнки аларның менә без әйтәбез бит, тау халкы аларның каны тиз дип инде кайнар, горур. Бу чынлап та физиологик яктан да шулай, чөнки менә минем иптәшем Искәндәр, ул биолог әйме, ул аңлатып күрсәтте, кан әйләнеше монда чынлап та тизәя, һәм аның бераз әле тау һавасы тәэсирендә уңай якка составы да үзгәрә. Мин инде менә шундый гади тел белән генә әйтәм, чөнки мин укытучы, ләкин мин филолог, һәм минем белүемчә менә шул кадәр генә, ләкин инде кемнәр безнең биология фәне белән, кеше тәне белән кызыксына икән, алар инде төпченеп тагын менә бу теманы карый ала, чөнки тауларда һава үзгә, һәм ул тәнгә һәм сулышка, канга бик уңай тәэсир итә һәм кеше гомерен озайта. Мин моңа ышанам, чөнки Кавказ халкы, Грузия халкы моңа ачык мисал. Менә син үзең таулар арасында йөргәндә, биеккә менгәндә, сәламәтлегең ягыннан ниндидер үзгәрешләр сиздеңме? Димәк, син халәтең үзгәрдеме, юкмы? Авыр булдымы яки киресенчә суларга җиңел булдымы? Менә тауларга беренче тапкыр барганымны хәтерлим. Беренче тапкыр барганда әлбәттә менә бу бөтен әйбер авырлы. Беренчедән син бу биеклекне кайбер чакта куркып кабул итәсең. Чөнки без күнегелмәгән, чынлыкта без бик тигез урында яшибез. Без тау дип атаган урыннар ул бөтенләй дә тау түгел, ниндидер бер кичтеки генә калкулык. Беренчедән шундый куркулар бар иде, ләкин күнегәсең. Һәм менә гомумән тауларда йөрү ул файдалы, әле үзеңнең офыкларыңны да киңәйтү ягыннан һәм ниндидер куркуларны җиңү ягыннан. Монда бийеклектән куркмый башлыйсың, үзеңне көчле итеп хис итәсең. Һәм әле ниндидер биеклеккә менеп җиткәнсең икән, син үзеңне чынлап та чын батыр һәм шундый җиңүче итеп хис итәсең. Чөнки син беренчедән шундый зур юл үттең, ул җиңел түгел, чөнки сиңа эшләргә кирәк физик яктан да, һәм икенчедән син чынлап та менә боедың рухи яктан да боейсың, һәм әле физик халәтең дә синең яхшыра. Шуңа күрә мин мөмкинлеге булган һәр кемнең дә менә шулай тауларга сәяхәт итүен киңәш итәр идем. Һәм гомумән тауларга гади кешеләр генә йөрми. Анда менә бик үзенчәлекле, бәлки ул менә тауларга йөри, шундый үзенчәлекле кешегә әвереләсеңдер, шундый. Чөнки анда бөтен кеше дустана, сиңа елмая, анда баш бармагын күрсәтә, булдырдың, менә монда менеп җиттең дип, һәм әле синең аруыңны күрсәләр, әле сиңа көч биреп тә торалар. Әз генә калды, хәзер була дип, чөнки монда кешеләр бер дулкында, алар менә тауга сәяхәт итүчеләр, ирек яратучылар, табигатьне яратучылар, һәм монда инде кешеләр чынлап та бер-берсен аңлый, тиз дуслашасың, аралашып китәсең, уртак темалар да бар төсле. Менә шундыйрак халәт минем үземдә. Тауга менеп китәсең. Башлады. Менә тау турында әйткәндә, без бик берничә тапкырлар, күп тапкырлар дип әйтә алмыйм, ләкин Грузиягә барган саен без Казбек тауына бармый калмыйбыз. Казбек ул 5000лек дип әйтәләр инде, Кавказның 5000леге, алар берничә шундый тау. Иң биек тау булмаса да, ул инде биек таулар рәтенә кергән. Казбек тауы, аның очында һәр вакытта кар ята, һәм менә Грузияга килүчеләр, Казбек тауына янына килүчеләр, алар инде менә шушы тауны күрергә телиләр. Шушы карны, тау башындагы карны күрергә телиләр. Ләкин инде һәр вакытта алар арасында болытлар йөри, һәм аны күрүчегә шундый зур бәхет инде. Иртә таңнан торып, менә шуны күзәтергә була.
Казбек тауы итәгендә авыл урнашкан, аны Степан Сминда дип әйтәләр. Монда теләгән һәркем үзенә ял итү урынын таба ала. Шунда туктыйлар, аннан соң инде сәяхәтне кемдер тауга таба дәвам итә, кемдер инде менә астагына фото төшереп, шулай итеп ничек тә рәхәт. Чөнки барбер монда һава, тау һавасы һәм аны сизәсең. Аста да, өстә дә сизәсең инде. Менә шушы таулар арасында йөргәндә дә юллар ничек? Без башка илләрдә дә юллар турында сөйләштек. Тау юллары. Менә беренче елларны без барганда тау юллары бераз начаррак иде. Хәтта без 100 километрны 5 сәгать барганыбызны мин хәтерлим. Тауга таба мин инде шуны хәтли куркудан арган идем инде, дөресен генә әйткәндә. Һәм алар тар иде. Монда җирле халык алар күнеккән, алар бик тиз йөриләр менә шушы тау арасыннан. Алар ничектер тоялар менә машина киләме, юкмы икән, ләкин сак булырга кирәк шулай да. Инде менә тора бара, соңгы елларда юлларны яхшыртканнар, киңәйткәннәр, монсы шатландыра. Димәк, әлеге дә боягы туристларны биредә көтәләр, юллар җайлашкан инде. Шуңа күрә яхшы дип әйтә алам юлларның. Грузиянең юллары яхшы. Менә шушы таулар арасында, менә Сваница дип әйттең син, шунда иң бийек, Грузиянең иң бийек регионы шулаймы? Янда таулар арасында да Мести дигән бик биектә инде ул шәһәр. Хәзер мин түгел әйтә алмыйм аның биеклеген, ләкин иң беренче сәяхәт иткәндә миңа үлеш биек тоелган, чөнки иң беренче менә сәяхәтебез шушы Сванецага иде безнең. Һәм менә мин укыганча, Сваница өлкәсендә Ужгулю дигән шундый бер авыл бар, һәм ул Европадагы кешеләр яши торган иң бийек авыл икән. Янда бер искәнем бар минем. Без аны үтеп киттек, ләкин менә кешеләренә мин игътибар итмәдем. Грузия дигәчтен без Боржоми суын искә алмыйча калдыралым. Нәрсә ул Боржоми суы? Һәм Грузиядә нәмле минераль сулар бик күп, антый чыганаклар бик күп дип беләм мин. Бу дөресме? Шулай, минераль чыганаклар, кайнар чыганаклар, термаль чыганаклар дип әйтәләр инде, анда кирип жуынырга була. Алар күп дип әйтә алам, чөнки таулы урыннар өчен, таулы регионнар өчен бу табигый. Нарзан, анда мәсәлән Боржоми ул инде бик данлыклы шундый бер чыганак. Шушы чыганакның исеме белән бер шәһәр, курорт шәһәрен атаганнар, Боржоми дип атала ул да. Ни өчен Боржоми, Тбилиси әйтеп китим әле. Грузиннарның телендә берүмчә исем сүз төркеменә менә имя существительный димме, аларның һәрберсенең азагында и куелуы мәҗбүри. Менә шуңа күрә име, чөнки менә аларның Владикавказ дигән безнең шәһәрендә алар Владикавкази дип язып куйганнар инде. Шуңа күрә игътибар итсәгез, без белгән барлык Хачапури, бөтен грузин сүзләре алар ига тамамлана, димәк, бу исем сүз төркеменә карый торган сүзләр. Хәзер без Боржомига күчегә име. Боржоми шәһәрендә без булдык. Гомумән бу Грузия өчен теге шаккаткыч хәл түгел инде, бөтен шәһәрдә дә йөреп чыгу, чөнки ул әйтеп киткәнебезчә кечкенә, ләкин һәр шәһәрдән үзеңә кирәклексен ала аласың. Боржоми ул шундый минераль чыганак, бик файдалы су дип әйтәләр. Хәтта монда патшалар, менә Россия патшалары килгән махсус аларның су керә торган купальня дип әйтәләр, су керә торган урыннары булган. Һәм ул файдалы чыганак. Менә 19 гасырдан ялгышмасам аны заводларын барлыкка китереп күпләп тарата башлыйлар халыкка. Ул ашказаны өчен, кеше организмы өчен шундый файдалы бер чыганак инде. Аны һәр теләгән кеше кирип ирекле эчә ала, ләкин күп эчеп булмый инде билгеле. Беренчедән ул һәрбернең файдасы шамасы белән тиешле күләмдә эчкәндә генә була. Һәм чын чыганак ул бераз кайнар, һәм аның сера исе бар инде, менә бераз шундый сосы дип әйткәндә исе бар. Безнең игә кибетләргә килә торган Боржоми суы ул инде эшкәртелгән, заводтан чыгарылган су. Ләкин шулай ук шундый легендар бер чыганак. Һәм Боржоминың шәһәре дә матур әле. Эльза, Грузияның табигате турында да, үсемлекләр, хайваннар дөньясында да бер-ике сүз әйтеп китик. Белүемчә, аның үсемлекләре, чәчәкләренең төрләре бик күп һәм табигате бик матур дип укыдым мин. Булганым юк, кызганыч. Шулаймы бу? Шулай. Менә хәзер син әйтеп торасың, мин искә төшереп торам. Чынлап та менә без Грузиядә ял иткәндә, мин әле моңа кадәр күрмәгән, ниндидер без ашаган җиләк-җимешләрнең агачта үсеп утыруы бик кызыклы күренеш инде минем өчен, әйме. Кара диңгез буеның табигате безнең Кара диңгез буена охшаган, шулай ук Краснодар краеның табигатенә шул ук нар, гранат үсәйме, аннан соң Астрахань чикләвеге, кивилар, алар барысы да агачта үсеп шулай утыралар. Аларның менә шул көзгә таба инде сезоны. Һәм гомумән менә бу табигатның байлыгын күрер өчен без үзебез Батуми дигән шәһәрнең, бу Аджари өлкәсенең баш каласы, Батуминың бакчасы бар. Ботаник бакчасына сәяхәт иттек. Ул бик зур, анда йөрү өчен
берничә көн кирәктер. Чөнки без йөреп бетереп чыга алмадык. Шулай ук бик бай, анда бөтен үзенчәлекләре күрсәтелгән. Тауларда, анда яшеллеккә бик бай, менә таулары гадәттә инде без төрле тауларны беләбез. Мәсәлән, анда ташлы, кыялы, билгеле ул биеклеккә менгән саен менә кими бу яшеллек. Ләкин менә мин үзем өчен Грузияны шундый бик теге яшеллеккә бай, шундый менә яшел ил итеп хәтерлим инде. Бигрәк тә менә шу таулы яклар. Һәм әйдә Грузия турында әйткәндә, әлбәттә аның кухнясы турында әйтмәк мөмкин түгел. Вы почему кефир не кушаете? Что, не любите? Люблю. Чөнки иң элек Грузия дөньяга ул үзенең кухнясы белән, аш-су белән танылган. Минем моны турында уйлагач ук авыз сулар. Шулай. Чөнки менә грузиннарның үзләренең 100 төрле менә шул сыр белән җитештерелгән камыр ризыклары бар. Алар аны бер төрле итеп хачапури дип атыйлар. Без инде шушы Грузияга аяк басу белән иң беренче эш итеп алабыз боржоми суы һәм боржомига реклама буймы һәм хачапури. Һәм безнең иң яраткан хачапури ул аджарская хачапури. Аджарури дип Эльза Аджар хачапури башка төрләреннән нәрсәсе белән аерыла? Мәсәлән, имеретинская, имеретинская. Беренчедән бу Аджари регионының дип әйтегез, регионлап бит инде. Бу сырлар биредә җитештерелгән сырдан эшләнергә тиеш һәм аның кимәчек формасы бар. Шуңа күрә аны менә бозып, хәтта мин бозу яклы түгел, менә ничек бар шулай әйтергә кирәк. Лодочки дип атыйлар, ләкин ул берничек тә лодочки түгел, ул аджарули хачапури, менә үзләренчә булсын, әйме? Һәм менә шундый һәм аның уртасында сары йомырка сарысы бар. Пешеп җитәр-җитмәс, анда шул йомырканы салалар һәм май, ак май салалар һәм шуны булгатып яхшылап ашыйсың. Хәтта яхшы гына кафеларда, рестораннарда сиңа ни бирәләр? Күрсәтмә бирәләр. Аджарский хачапури, аджарули хачапурины ничек дөрес итеп ашарга икәнен күрсәтәләр. Аның ике ягыннан камырын алып, димәк, монда пышаклар һәм шәришкәләр кирәге юк, икмәк һәм камыр ризыкларын гадәттә кул белән ашыйлар. Ике кырыеннан менә шушы кимәчекнең аласың һәм менә бу уртадагы сыр, май һәм йомырка катнашмасын бутап үзара менә шулай ашыйсың. Менә моны күрсәтмәсе бар. Шуңа күрә минем әни әйтә иде, ризык булса ничек ашарга икән белергә әле дип, ләкин һәр ризыкның тәмен чынлап та менә татып карар өчен аны бәлки дөрес итеп ашый белергә дә кирәк. Һәм менә бу хачапури турында әйткәндә бигрәк тә һәм әлбәттә аны пешеп җиткәч ашарга кирәк. Менә пешеп җиткәч үк мичтән алгач үк ашарга кирәк. Кайнар килеш. Чөнки кайнар килеш менә бу майда анда тиешенчә Безнең Казанда берничә шундый урын бар. Һәм әле тагын игездә пешереп тә карый аласыз. Аджарский хачапури ул катлаулы түгел, ләкин тәме бик тәмле. Бәлки Эльза син тикшергән рецептны менә без безнең төркемнәрдә. Шулаймы? Аны бик яхшы осталар гына башкаралар. Ләкин минем сорашканым бар берничә кешедән аның серләрен. Һәм хачапури турында гына әйттем, ләкин аның 100 төрле аш-суы бар. Без инде үзебезнең яратканны гына әйттек. Ниндиләрен син беләсең? Хинкали бар. Хинкали, аны пилмән белән чагыштырганны яратмыйлар, чөнки ул шуннан да үзенчә мантыйга ашаган бугай. Мантыйга, пилмәнгә ашаган. Аны шулай ит белән дә ясыйлар, сыр белән дә ясыйлар. Эчемлегә җитәрлек. Һәм аны хинкалины шулай кул белән ашарга кушалар, шулаймы? Аның да дөрес ашау тәртибе бар, һәм аның кендеген дип әйтегән өстәгәлешен калдырырга кушалар инде. Ашамаскамы шул? Юк, киресенчә, дөрес пешерелгән хинкалиның бу кендеге дә ашалып бетә. Менә шулай бугай ялгышмасам, аның шулпалы булырга тиеш. Баштан аны тешләп шушы шулпасын эшәргә, нарсын да калганын ашарга. Һәр тәртибе бар. Һәм менә безнең тыңлаучыларыбыз бу исемлекне дәвам итә аладыр рәхәтләнеп, чөнки хәзер менә анда аларны бейли, чехахбили, цадзики. Аннан соң аларның бит әле татлы ризыгы бар, менә бу безнең кашаган, ләкин башка төрле чурчхеллары бар. Сөт ризыклары бик тәмле, салатлары бик төрле. Без баклажанлы менә ясап карагыз, кем белә, баклажан һәм Астрахань чикләвеге белән менә дигән салат. Менә грузин кулы кергән һәр ризыкны мин тәмле дип әйтәм һәм ул күп кешегә ошый. Менә гадәттә бит ниндидер кухня
кемдер ярата, кемдер яратмый була. Менә шулай. бу ул теге Һәр кешенең күңеленә юл тапкан. юл таба торган шундый ризыклар. Бик тәмле сөйләшү. Шунында хәзер үк кафега барып, грузин кафесына барып машинасы килә башлады. Һәм теге йомгаклап әйткәндә инде грузин милли ризыкларында яшелчәләр бик күп, шулаймы? Сыр, сөтле ризыклар һәм бик күп төрле тәмләткечләр. Тәмләткечләре дә, чөнки менә без миңа хәтта үзем кунак булган апа, хуҗабикә, ул инде кат-кат әйтте, менә моны шушы ашка сал дип инде. Без хмели цунели дигән тәмләткеч кулланабыз. Менә ул сораштырды, аннан соң тагын харчо цунели дип төрле бар аның. Алар тәмләткечләрне бик яраталар, теге тәмләткеч ризыкларын күз алдына китермиләр. Һәм сырлар бик төрле. Менә бу хәтта хачапуриның төрлелеге менә шул сырларның регионнар ишеттерә торганындагы махсус теге шушы регионның үләнен ашап үскән сыерның биргән сөтенең менә һәрбер әйбернең үзенчәлеге бар. Андан сорый башсалар әйтә: "Ах, сездә сыр юк, сез аны эшли алмассыз." Алмассыз дип инде. Шуңа күрә безнең кибетләрдәге сулгунилар бар. Юк, якында килми, шуңа күрә барып ашарга кирәк. Һәм хәтта шуны ашар өчен булса да барырга кирәк. Ашау турында сөйли башлагач инде ул грузин халкының, грузин мәдәниятенең бер аерылгысыз өлеше ул табыннар, һәм аны грузинча супра дип атыйлар. Турында әйтмичә мөмкин түгел. Бу супра күренеше, менә шушы табын артында ашау, җырлау, достлар әйтү, хәтта ЮНЕСКО материал булмаган дөнья хәзинәсе исемлегенә кергән. Шулайдыр. Килешәм, чөнки менә грузиннарны хәтта урамда гына басып җырлауларын яки биюләрен күргән кеше бу өчен теге югары сәнгать әсәре кебек кабул итәргә мөмкин, чөнки алар шунда ук берничә тавышка бүленеп җырлый башлыйлар. Бәле махсус теге өйрәнүләр узмаган кеше булса да, белгечлек булмаса да, Бу шушы мәдәниятте үсергә, шушында туарга кирәк. Менә андый аның белән килешәм. Супра дигән сүзнең әйтеп ышкындырдың, бу менә шушы төрек сүзе булырга охшый, софра дигән. Софра дигән өстәл дигән. Менә кунак өстәле инде ул, кичкенә генә өстәл түгел, менә җәелгән табын. Өстәл түгел, біз табын дип әйтәбез. Менә ул табын, софра, супра. Гомумән грузин телендә төрек теленнән кергән сүзләр очрый. Чөнки без әйтеп киттек инде, монда төрле мәдәниятләр кушылган, бер-берсен тәэсирен туйган. Әле менә мәсәлән грузиннар турында сүз әйтсәк, аларның Төркиянең көнчыгыш регионнарында грузин авыллары бар. Алар күбесенчә билгеле мөселманнар, бәлки кайсыдыр өлеше килешкәннәрдер, төрекләшкәннәрдер, ләкин шул грузин авыллар бар. Димәк, элек бит ул борынгы, элек кенә түгел, борынгы заманнарда ул менә кискен ниндидер шикләр булмаган, алар керешеп киткәннәр. Аннан соң вакытлар үтү белән бер мәсәлән, авыл бер регион, бер илгә калган, икенчесенә калган. Менә без үзебез Сарпи дигән Төркия белән чиктә урнашкан авылда булдык. Сарпиның бер өлеше Грузияга карый, бер өлеше Төркиягә карый. Димәк, бу авылда кайчандыр яшәгән бер туганнар, анда дуслар, кардәшләр, алар менә бер мизгелдә аерылалар да һәм теге ике чик ярында каралар һәм әле Совет хакимияте хөкем иткәндә Грузия территориялары, СССР территорияларына карый бит инде. Аларның әле элемтәдә булмаган шушы туганнары белән берничә дистә елларга сузылган шундый күренешләр бар. Бу бер караганда кызык та, кызганыч та, ләкин бу тарих, бу шәхси шундый тарихлар һәм аны белү файдалы да, кызыклы да. Сарпи дигән, Сарпида ни өчен без Сарпида булдык? Чөнки монда иң чиста пляжлар, иң чиста диңгез шушында. Һәм Эльза, без синең белән Грузиянең баш каласы Тбилиси, аны Тифлис шәһәре. Тифлис, ул Тифлис дип әйтәләр. Бу шулай борынгы шәһәр. Тифлис ул шулай ук таулы һәм елга ярында урнашкан бер урын, чөнки әгәр дә без Кара диңгез буеннан Тифлискә таба барганда, анда инде тигезлек, шундый тигез юллар бар. Һәм бу махсус шундый шәһәрләр бит, борынгы шәһәрләр алар юкка гына төзелмәгән, елга буенда төзелгән шундый бер шәһәр, тарихи шәһәр. Аның иске шәһәр булган урыны бар, ныгытмасы бар. Һәм ныгыт ул тау өстендә, анда менә шулай ук кызык та, матур да, төнге Тифлисне карау шулай ук бик матур шундый күренеш индеме. Зур шәһәр, һәм анда метро йөри. Һәм әле шундый тукталыш бар янда, Марҗанашвили дигән. Без әйтәбез, бу Марҗани исеме белән аталган дип, ләкин шундый танылган кеше булган.
грузин булган, шуның исеме белән атаганнар. Танылган дип әйткәннән, менә иң танылган грузиннарның шагыйре ул Руставели. Һәм менә бу Руставели һәрбер шәһәрдә аның исеменә урам аталган. Бу безнең Тукайыбыз кебек тер, ләкин ул борынгырак инде. Менә шул үзәк шәһәрләрне Руставели исеме белән атыйлар. Шагыйрьләр дигәннән, шул Маяковскийның Грузиядә туганлыгы беләбез без, һәм ул хәтта 9 яшенә кадәр грузинча гына сөйләшкән икән, рус телендә бик аралашмаган да. Кызык факт. Тифлистә истәлекле урыннар бик күп. Шулай ук анда безгә кызыклы булган мөселман кварталы да бар. Иран, иранлылар, азербайҗаннар төзегән мәчетләре дә бик матур. Һәм анда менә шушы мөселман кварталы дип үземчә атыйм инде мин аны. Иске шәһәр янында ул күкерт мунчалары бар. Һәм бу күкерт сера мунчалары турында хәтта Пушкин да әйткән булган дип язылган инде анда. Ул тәүлек буе эшли, зур комплекс ул, теләгән һәр кеше анда кереп менә шушы күкерт чыганакларында юынып, шунда кереп ял итә ала. Бу файдалы микән? Бик файдалы дип әйтәләр, тәнгә бик файдалы, һәм бу эшләнергә тиешле гамәл дип әйтәләр инде. Тифлискә барган һәркем менә монда барырга тиеш дип әйтә. Бик күп төрле кафелар, рестораннар, чөнки әйтеп киткәнебезчә, ашау культурасы ул монда алга сөрелә. Грузиядә истәлекле урыннар, урам музыкантлары, җиләк-җимеш сатучылар бик күп. Менә аннан соң Тифлистә ошаган әйберләрнең берсе ул менә тарихи биналарның саклап калуы. Менә алар торалар, ничек бар, шулай торалар. Совет заманнарда аларга. Анда беләсезме, Совет заманында да Тифлиснең үзенчәлекле архитектурасы менә булган. Анда дир милли акцентлар бар. Архитектурасы бик шактый кызыклы, ул классик архитектура түгел, әмма ниндидер берникадәр авангард дип әйтим, менә шундый бәлки ул Таутай сирендә шулай эшләгәннәр микән, бераз шундый кырыс формалар анда име. Миңа үзенчәлекле булганы өчен ошый. Шул вакытта анда ниндидер менә бу Форс, Иран, Азербайҗан тәэсирендәге, бәлки ул тәэсирдә түгел, охшашлыктыр. Менә шундый охшашлыгындагы биналар, йортлар бар, саклана. Кайсыдыр аларның менә фасадлары инде кырышып беткән, кайбер чакта кайбер урамнардан атлыйсың һәм теге иске кебек. Ләкин шул вакытта күрше урамдан да ниндидер яңа менә биналар төзелгән. Мин үзем менә шушы искелекнең булуын хуплыйм. Аларның үзенең бер шундый шәһәр рухын саклый торган урыннар инде ул. Һәм әгәр дә кешеләр кунакханәләр ясыйлар икән, менә шундый иске тарихи мәдәният белән бәйле урыннар алар саклана һәм хуплана, киресенчә менә яхшы саклана, миңа ул ягы ошый. Шәһәр халкы менә мин үзем игътибар иткәнем бар. Бәлки минем үземнең генә күзәтеләрдер инде уйлыйм. Урта яшьтәге хатыннар анда кара төсләр кияләр. Кара төстән шулай киемнәре кара төстә. Нишен шулай икән? Белмим, менә шундый үзләренең шундый культурасыдыр инде, алар менә карарак төсләрдән киенәләр. Билгеле инде яшьләр алар замана модасыннан калышмыйлар, чөнки теге барыбер алар Европага йөз тотып яшиләр инде, көнбатышка йөз тотып яшиләр. Барысы да заманча, ләкин менә шундый тенденцияларны карап була инде. Һәм Европа дигәннән олырак буын, алар русча яхшы сөйләшә дип беләм. Инде яшьрәкләр инде хәзер күбрәк инглиз телендә. Рус телен белмиләр диярлек. Чөнки аларда инде хәзер рус телләре мәктәпләрдә мәҗбүри рәвештә өйрәтелми. Ләкин минем дус кызым ул менә очраклы гына рус балалар бакчасына йөргән иде һәм без русча аралашыйк берникадәр. Төркчә, русча, инглизчә. Алар телләрне яхшы үзләштерәләр, яхшы өйрәнәләр. Ләкин инде менә әйтеп киткәнеңчә, өлкән буын алар русча бик яхшы сөйләшәләр. Инде яшьрәк буын начар. Ләкин соңгы елларда кабаттан алар рус телен өйрәнә башлыйлар, чөнки күпчелек туристлар, алар менә Россиядән килгән туристлар, аларны югалтырга ярамый инде. Күбрәк телләр белгән саен ул шәбрәк кенә. Шәбрәк. Һәм инде менә шул вакытта алар үзләренең традицияларын, үзләренең телләрен бик яхшы саклыйлар, беләләр. Мин грузин телен аңламыйм, ләкин аларның үзенчәлекле алфавиты бар. Без аны өйрәнергә тырышкан идек инде, өйрәнеп маташкан идек, берникадәр сүзләрен дә өйрәнеп маташкан идек. Аларның кызык кына менә үзләренә хас тел логикасы бар. Һәм менә ул телнең мантыйгы, тел логикасы ул рус телендә тәрҗемә иткәндә саклана. Без чөнки менә хәтерлисезме, танылган шундый фильм, кемнәр караганы юк, карагыз Мимино, бу минем яратып карый торган фильм. Анда менә шушы әрмән һәм грузин дуслыгы турында
сөз алып барылайын дейме, һәм менә без шундый танылган бер фраза беләбез, Лариса Ивановна хочу дип индейме. Алло. Ларису Ивановну хочу. Чөнки менә минем дус кызым бар иде, ул кибеткә керәбез дә, һәм ул әйтә, миңа моны биргезче дип әйтми, ул аны шуны хочу дип әйтә. Без төркчә сөйләшә идек инде ул. Шуны истиyorum дип әйтә иде ул. Мин аңа әйтә идем, аның исеме Лела. Лела алай әйтергә матур түгел, бераз ягымлырак сөйләшергә кирәк дип. Баксаң, аларның үзләренең телендә миңа шуны биргез әле дигәнне алар хочу дип әйтәләр, минде дип әйтәләр. Турыдан-туры тәрҗемә итә инде. Ул турыдан-туры тәрҗемә итә генә икән. Һәм димәк, аның өчен бу нормаль. Һәм менә без еш кына башка телдә сөйләшүче, башка тел кешеләрен, башка милләт кешеләренең рус теленә тәрҗемә итеп сөйләшүләреннән біз көлеп куябыз, әйме? Аларның рус яки татарчалар сирәк сөйләшә инде, ләкин барыбер безгә кызык тоела. Ләкин шуны аңларга кирәк, кешеләр үзләренең телендә уйлый, һәм алар өчен бу табигый, һәм аларның мантыйгы шундый. Менә бу хочу дигән, димәк, ул аның өчен нормаль. Ул теге үзенең телендә ул ягымлы сөйләшә. Һәм дөрес микән, мәсәлән, әйтә алмыйм, чөнки грузин телен белмим, ләкин мәсәлән шул санлаганда, саннар системасында алар 20ләп хисап алып бара икән. Мәсәлән, 48 саны ул грузин телендә 20-28 буларак яңгырый дип. Кызык, монсы мин белмидем. Мин берникадәр кайбер сүзләрне беләм танылган. Ул гамарджоба дип әйтәләр алар исәнләшкәндә. Күплек саны өчен алар т кушымчасын кулланалар. Гамарджобат бу инде сез исәнмесез дигәнне аңлата. Аннан соң Рогер Хар дип әйтәләр алар, хәлләрегез ничек дип. Ара, юк. Менә шундый хо, әйе, менә шундый гына сүзләрне беләм инде мин. Ләкин менә шушы сүзләрне дә кулланып эндәшсәгез, грузиннарга аларның менә рип китәләр инде, алар бик яраталар шушы 1-2-3 сүзне дә кешеләрнең куллануын. Һәм әлбәттә генацвали дигән аларның сүзләре бар. Ул тәрҗемә ителми дип әйтәләр, ләкин ул иң яхшы, иң якын кешеләргә әйтелә торган сүз. Дусларым, товарищ, иптәш, кардәш, менә шундыйрак сүз генацвали дигән. Шулай итеп, без бүген телне йотарлык тәмле, бик таулы, бик кунакчыл, халыклы ил Грузия турында сөйләштек. Чынлап та Грузия ул күпләрнең хыял иле, чөнки менә без сөйләшкәннән дә инде тыңлаучыларның да менә хәзер биштәремне туплыйм да китәм тауларга дигән теләк тугандыр. Барып күрегез, чөнки Грузия ул кыйммәтле ил түгел, һәм анда барып җитер өчен дә зур ерак ара кирәкми. Шуңа күрә сезгә инде хәерле юллар теләп калабыз. Киләсе чыгарышларда без инде башка илләр турында сөйләшәчәкбез. Дөнья буенча сәяхәт итәбез. Сез белмәгән яңа илләр ачабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.